3 gün гомерең калган дигән хәбәр. Килсә әгәр кинәт Худайдан, нишләр идең дип сорадым мин. Ак сакаллы зирәк бабайдан. Уйга калды бабай. Күз кырые белән хәйләкәр бер караш ташлады. Тамак төбен кырып, ашыкмыйча, салмак кына сүзен башлады. Әйе балам, көтәм мин ул көнне. Күп уйладым диде бу хакта. Мал җыям дип күпме гына җыйдым. Җиткән икән миңа 10 такта. Тынычланып бушап китәр өчен 3 көн генә җитми, 4 кирәк. Бер көн истә инде. Құдіретіңнен килә бит Худайкайым, бар шул теләк. Беренче көн әби карчыгымнан бәлеш сал әле дип сорармын. Иртән торып үзем мунча ягып, бүтән балаларны җыярмын. Язда, җәйдә булсын иде бу көн, көздә ярый, тик булмасын җирләр катканда. Аныкларым белән уйнап килеп, агач утыртырмын бакчамда. Икенче көн эшкә барыр идем, сәлам бирер өчен дусларга. Ләренә соңгы тапкыр карап, һәрберсенең кулын кысарга. Чыгар идем кичен бакчабызга, кышлар сайраганын тыңларга. Айлы кичтә, ялгыз гына калып, чумар идем чиксез уйларга. Өченче көн, әгәр Худай насип итсә, туган җирем әпкәмәнкәм дигезенә кайтыр идем. Әпкәмәнкәм рухына дугаларым кылып, нәзер садакамны салар идем. Белмим дөрес, белмим ялгыш балам. Икизле булып йөрмәдем. Йылан шикелле бургаланып, куштанланып яши белмәдем. Үз икмәгем үзем эшләп таптым. Кешестеннән юк көн күрмәдем. Матурлыкны күрсәм, сөенә идем. Гаделсезлек күрсәм, түзмәдем. Хисләремне йөгәнләмәдем шул. Ни уйласам кайчак шуны әйттем. Туры әйтәм дип, туган үпкәләттем. Аңламыйча дошман үрчеттем. Шул турысы ныграк сиңа икән. Изгелегең бар да ынтыла. Үпкә хисе туа тегеләрдә. Үч алырга алар ынтыла. 4нче көн, әгәр Худай насип итсә, барыр идем шулар янына. Бәхилләгез, мине дияр идем, түбәтәем киеп башына. Изге җаннар өчен белсин балам, 3 көне дә аның бик җиткән. Ә мин менә шул кимчелегем өчен бер көн җирдә артык яшәрмен дә, котылырмын, бүтән интекмәм. Шунда бабай кинәт тукталды да, уйы белән калды ялгызы. Горур башын аска төшерде дә, тәмәкесен ашыгып кабызды. Күрәм, бик тә авыр бабакайга. Горур башын аска ияргә, вак җаннарның каршысына барып, бәхилләгез мине дияргә. Якты дөнья белән саубуллашу бик җиңелдән түгел күрәсең. Нинди нык көч кирәк, әгәр белсәң, алдан белсәң, кайчан беләсең.